Хәзер экран алдына Әлфия Мысыргали кызын сакырабыз. Истәлекле хат юлдарын безгә уның тормыш иптәше Салават ага язып җибәргән. Озакламай безнең бергә яшәүебезгә 40 елдан ашып үтә. Ошо елларда без уның менән бик матур, бай, куанычлы тормыш юлы үттек. Бүгенге көндә лә шөкер матур тормышта кайнап яшәйбез. Безнең якыныбыз, кадерле кешебез Кыйргәзе районының Кансыр авылында Гатия Мысыргали Рәхмәтуллиннарның гаиләһендә 6-нчысы булып дөньяга килә. Бәләкәйдән тырыш, эшһөяр булып үтә ул. Туган авылында башлангыч мәктәптә укый, унан һуң Күмертау калаһында Маяк касабаһында мәктәп-интернатта белем ала. Урта мәктәптән һуң ата-әсәһенә ярдәм итү максатында берничә ел Күмертау авиация предприятиеһында эшләй. Бер ат тәҗрибәле туплагач, Стәрлетамак дәүләт педагогия институтының рус-башкорт бүлегенә укырга инә. Ул институттың һуңгы курсында укыганда язмыш бүләгелә булгандыр, без танышып тормыш курып җибәрдек. Берничә ел Күмертау калаһында яшәнек. Әлфия Мысыргали кызы үзе укыган мәктәп-интернатта укытучы һәм тәрбиясе булып эшләне. Мин Ильич юлы исемле бергәләштерелгән Кала район газетында баш мөхәррир урынбасары булып хезмәт алдым. Күмертауда яшәгәндә Азат һәм Урал исемле улдарыбыз туды. Кансыра авылы каланың янында гына булгас, кайнам янына еш кайттык. Улдарым өләсәйләрен дә авылда яратып үсте. Баш калабыз Өфөгә яшәргә үскәч, Әлфия Мысыргали кызы педагогик эшмәкәрлеген филологик юнәлештә дәвам итте. Матбугат йортында китап нәшриятында корректорлар бүлеге җитәкчесе булып эшләне. Бүгенге хаклы ялда булуга карамастан бергә укыган хабакташлары һәм бергә эшләгән коллегалары белән аралашып яшәй. Бәйләнеш өҙөлмәй. Тату гаиләбездә 2 ул үстердек, башлы күҙле иттек. Икеһе лә һайлаган һөнәрләре буенча эшләп йөрөй. 2 улыбызда гаилә корып үҙаллы тормыш көтәләр. Азат улым Ләйсән килен менән Усман һәм Асамат исемле ейәндәр, Урал улым Лилия килен менән Мәликә исемле ейәнсәр, Ильяс исемле ейән үстереп безне куандыралар. Шөкер, улдарыбыз да матур итеп дөнья көтә. Бында ла кадерлебез Әлфия Мысыргали кызының өлеше зур. Язмышымда Әлфия Мысыргали кызы менән бәйләвемә гомер буена Ходаема рәхмәт әйтеп яшәйм. Ул минең ышаныслы терәгем, кәңәшсем, гаиләм тоткаһы. Сын мәгънәһендә гаилә усагын һаклаучы тугры катын, балаларыбызның яраткан әсәләре, ейәндәрнең һәм ейәнсәрләрнең яраткан өләсәһе. Без тугандарды ла бергә йып туплап матур гомер кичерәбез. 2 як тугандарды ла айырып карамай, мул куллы, хәстәрлекле хуҗабикә булып, күптәргә өлгө күрһәтеп куандырып яшәй ул безнең кадерлебез. Минең әсәем каты авырганда ла уны караны, йөрәк түреннән әйтелгән рәхмәте лә килененә булды. Кайнамдың Әлфия кызым янында булһа, шул еткән тигән сүзләре генә лә ней тора. Ана шулай барыбызны ла шатландырып, рәхмәтләргә коенып яшәй безнең кадерлебез. Әлфия киләсәктә лә безгә тату, бәхетле тормышта яшәргә язһын. Бер-беребезгә терәк булып, балаларның яраткан әсәһе, ейәнсәр ейәндәрнең яраткан өләсәһе булып, яшәргә лә әле яшәргә дип йырларлык озын, куанычлы гомер теләйем. Котлау менән тормыш юлдашым Салават, улдарыбыз Азат менән Урал, килендәребез Ләйсән менән Лилия, ейәнсәребез Мәликә, ейәндәребез Усман, Самат һәм Ильяс. Күптән инде һиңә әйткем килә, кем биләвен күңел түремде. Айга барып асам йөрәгемдә, ай тапшырһын һиңә серемдә. Күзләремә бер каравың етә, бөтә кайгыларым югала. Әлдә ин бар әле бәхетемә, әлдә ин бар әле дөньяла. Күзләремә бер каравың етә, бөтә кайгыларым югала. Әлдә ин бар әле бәхетемә, әлдә ин бар әле дөньяла. Тәҙрә шаҡып наҙлы таң елдәре, минән һиңә сәлам килтерер. Тыңла
күңел биреп улар һиңә, минең һүзләремде еткерер. Күзләремә бер каравың етә, бөтә кайгы